Отаным Татарстан газетасы бу минем туган авыл исемле бәйге үткәргән иде. Бәйгенең Без бит авыл яшьләре номинациясында Раушания Шаяхматова җиңү яулады. Бәйге шартлары буенча журналистлар Фәния Әхмәтҗанова һәм Марат Кәбиров язма героя Рузәл Минхаҗев белән танышырга килде. Рузәл турында шактый гына беләбез дип уйладык, әле белеп тә бетермәгән без икәнне килүгә ул безнең үзенең цехына алып барды, үзенең бик эшчән, бик акыллы булган егетләре белән таныштырды. Без аның белән сөйләштек, менә мәктәп каршындагы парклар белән таныштык. Рузәлнең эшләре дә сокланабыз. Икенчедән менә авыл халкы өчен бик шатбыз, чөнки мондый эшмәкәрләр булу авылда, ул авылга яшәргә этәргеч бирә, ул авылның яшәве дигән сүз. Раушания Шаяхматова Түбән Камада яши. Аның язмалары әледән-әле Татарстан яшьләре газетасында дөнья күрә. Раушания апаның нәсел җепләре Метрәйгә туташа. Тумышы белән ул тугаш кызы. Әнисе Фәния Метрәйдә туып үскән. Шуңа мин һәрбер җирдә мин язучылар нәселеннән бит үземне таныштырам да, минем әби тирә-якта данлыклы итек басучы булган, ул дөрес. Җын язганда җын язган, әни инде мәрхүмә 5 баласын тыйдырыр өчен май язганда май язган. Мин үзем күземә нәрсә күренә, шуны Татарстан яшьләренә яза акылдан язып барам бугай дип шаяртырга яратам инде. Кичәдә Раушания ханымның улы Ильяс Шаяхматов та катнашты. Ильясны райондашларыбыз Яңа гасыр каналының манзара тапшыруы аша белә. Журналист та Ильяс, җырчы да, алып баручы да. Кайберәүләр хәтта кичәгә дә Ильясны күрер өчен генә килгәннәр икән. Мөслим яклары минем күңелемдә, канымда, нәрсә әйтсәм дә үземне һәр вакыт мөслим егете дип әйтергә курыкмыйм. Шушында ыксуларында йөзеп үстек. Бабаем, әбием тугаш авылында яшәделәр. Монда һәр вакыт кайтып тордык. Субханалла диясе килә, мөслим урамнары ул теге Казанда түгел, кайдадыр Европа шәһәрләрендә йөргән сыман, киң урамнар, чип-чиста ишек авыллары, субханалла. Язучы Марат Кәбиров белән халык журналист буларак та танышты. Марат әфәнде моңа кадәр концертлар алып баруын да әйтте. Гомумән мин инде татар газет журналларының барысына да ниндидер өлеш кертергә тырышам. Сөембикә журналында да бер минем рубрика хатын-кызлар тормыш темасына кагылышлы әйберләр басыла. Ай сайын басылып бара. Шәһри Казанда инде котышкыч темалар юк бит инде. Шуңа менә шундый темаларга әйберләр эшләйбез. Аннан соң Идел журналы белән хезмәттәшлек итәбез. Анда инде мин яшьләрне ничек язарга өйрәтәм. Шул уңайдан үзем дә өйрәнеп калам. Республика журналистлары килүнең сәбәбе Рузәл дидек. Очрашуның төп герое да Рузәл булды. Авылдашлар аның һәр чыгышын алкышларга күмде. Кичкенәдән үк менә йөрәгендә Метрәй дип янган бер учак, һәм ул гомер буе кешегә тынгы бирми. Метрәй исемен чыгару, күтәрү безнең инде йөрәкләргә салынган. Һәм менә шушы бердәмлек, шушы хис безне һәр вакытта берләштерә, авылыбызны күтәрергә ярдәм итә. Бүгенге көндә авылыбызда яшьләребез бик күп, Аллага шөкер, гаиләләр төзиләр, йортлар салалар, балалар үстерәләр. Без инде моңа бик сөенәбез һәм киләчәктә дә шушындый чараларыбыз күбрәк булып, киләсе буыннар да безнең сыман авылны яратып яшәсә иде, без шул тәрбияне бирә алсак иде дигән теләктә калабыз. Метрәй яшьләре кичәне җыр-моңга төрде. Метрәйлеләрнең актив һәм бердәм булуларына тагын бер кат инандык. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.